Киш, студіда, Бүгін, хайрлы көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда көн темасы тапшыруы, сезнең белән студиядә Гүлнәс Кашаева. Бүген Шермишан яшьлек яшьләр җәмгыяте җитәкчесе Рахила Курбангалиева безнең студиябезнең кунагы. Хайрлы көн исләр, Рахила Валижановна. Хайрлы көн исләр Гүлнәс, хайрлы көн хөрмәтле тамашачылар. Тубенкамда Шермишан 20 яшьлек җәмгыяте

Яктошар җәмгыяте дитекләргә. Шушыннан соң инде аларның мероприятиеләре чаралары уздырылгандан соң инде алар 2018 елда сыңгытып куздырганнар байрамнарын тукталып калган. Менә без инде шушы Яктошар җәмгыятен яңадан да тыргызып җибәрәбез инде. 2нче мартта менә бу елда 2024 елның 3нче мартыndan бушы Яктошар җәмгыятен башлап Рахилә Валижановна, ничә кеше оешмада бар сезнең? Кеше саны күпме? Безнең хәзерге вакытта оешмабызда 26 кеше. Мм. Шу 26 кешенең дә һәр бирнең үзенең алып бара торган эшләре бар. Һәр берсе дә үзләренең направленияларында юнәшләндә эшләп эшләр алып баралар. Ә менә татар мишәрләренең үз гырыв гадәтләре, әйме, миллилеге дип әйтик, үз төсе бар, шулай бит. Нинди юлалар, шоралар үткәрәсез сез? Без инде иң беренче ширатта үзебезнең дискетүк дискетүк дип әйтергә була. Агыс айында башлап җибәрдек Сабантуй паркында. Өзүбүздүн шаарыбыздын Сабай паркында 2 тапкыр, Агоста 2 тап, Агос 2 тапкыр ошо милли дискотеканы башлап жибердик. Бу дискотека андан инде сентябрда 2 тапкар, 3 тапкыр дискотеканы уздардык. Бу дискотекабыздын биздин максаты чирмишен жокторлору, чирмишен ден чыккан биздин Шушында танышып, яңадан да үзләрнең хәзер бит инде телефон заманасы, телефон заманасы булгач инде кеше кешене белми дигәндәй, кайтып шушы дискотекада үзләрнең яктышларын, күшләрен очрашып, шушында бию төгәрәкләре җырлар, кемнең җырысы килә, кемнең шигырысы килә, шигырысы килә, шушы дискотекада алар эшне алып бардык, алар шунда катнаштылар. Инде үзләрнең югалткан дусларын шунда таптылар. Әле иң беренче кызыклысы дигәндәй, шушында безнең 5 парыбыз яшьләр кавыштырга, кавыштылар дип әйтергә була. Алар вакытында таныштылар. Бу кыска вакытта. Ә, шушы кыска гына вакытта 5 яш яш парлар шунда таныштылар. Димәк, ял итү паркында август айынан башлап эшегезне башлап җибәрдегез сез әйе. август айыннан башлап без эшебезне башлап җибәрдек, менә шу дискотекалардан инде. Мм, уңышлар да бар. Уңышлар үзе бар. Без бик шатбыз. Э, безнең тамашачылары без арасыннан Шермишан якташлары җәмгыятына кушылырга теләүчеләр булса, кая мөрәҗәгать итә 20 шенлек тоша җәмгытене турышырга теләкләр булса, безнең Telegram каналыда Землячество Чермшана дигән ачык каналыбыз бар. Онда кешеләр үзләренең комментарийларында язарга мөмкинләр, олар шушында кушылабыз ип, без шундый сезнең, сезнең мемәрчәләргә теләктәшлек белдерәбез дип әйтүдә җитә. Без шуларны кабул итәбез, бергәләп инде беренче генә 10 кеше и, алар 26 булды. Инди хәзер теләктәш Ә бу Telegram каналыда безнең 220 икездерме язучы хәзерге вакытта. М-м. М-м. инде проектлар планлаштырасыз. Димәк, Ялыту паркы бетен дә ябылып китечә хәзерәйме? Солкым вакытта инде планнарыгыз бар? Солкым вакытта без инде менә бу дискотеканы ойна безнең планыбыз инде инде ояна ике тапкыр уздыру. Шушы ике тапкыр уздыру дигәне дәвам итеп дә без яңадан да үзебезгә берәр клуб Дейк инде шушуну тегдим иселер, биздин хакиметлер булушсалар, биз инде диван митерге телектешлик билдирселер, диван митерге биздин ишибиз жителик деген сөз. Холоклар ижата достлыгына, эгер бирселер инде, эгер де холоклар достлыг ижата жертвынан бик шат болар ек. Бу кишки вакытта инде айбет? Кишки вакытта бол. Хэр инде, 2 тапшырыда бу нәшр әйттерәп, тапшырыды да нәшр әйттерәп, алар инде танышып, тагынап, бийеп, бийеп, җырлап дигәндәй үзләренең һөнәрләрен күрсәтү исебенә иде инде бу максатыбыз. Ага. Рәхилә Вәлиҗаның. Ә менә гаиләгез белән туган якларга, шәрмәшеннәргә куйтканыгыз бармы? бар куйтканыгыз бармы? Без гаиләбез белән туган якларыбызга уйна дөрт тапкыр Ол енді хер отын деген сөз. Біздің онда ол дейін 89 дәші ген ебіз. Есен сауылдыға шүкір, қазір кеткенде. Біз бек соғынып көйтабыз, бір отын оны кішке кішке ұзырабыз дегендей. Мені шойттар бір кенге бұл сода біз олыпызға көйтабыз. Жилек жиябыз, гембе жиябыз, болық көйребіз. Мені шойттар біздің өзі біздің хөнерлеріп жетерлік, булған буш вакыты уза алга кайтырга тырышабыз. Рахила Валижанна, Шермишан якташлары җәмгыятын сезгә оештырга кемнәр ярдәм итте, кемнәр булышты? Иң беренче чиратта безнең мөрәҗәгатебез булды. Шермишан хакимият башлыгы Рамил Талгатулына, Айбатовка. Олар бізге тәргеш бирділер. Илнур Бензагитович, Лейла Гүл Вагизовна, Надежда һәм культура җитәкчесебез Наталья Васильевна, Әлфия Мустагиевна, Аларга без бик рәхмәтлебез. Олар безгә үзләрен кишләрен биреп, тордылар, үзләрен дәртләрен биреп тордылар. Олар безгә иң беренче булышы китерделәр. Кемдә шулай китәсе без килә. Безнең Түбән камы хөкүмәт башлыгы Рамиль Фамзаовна безгә булышы китте Марина Валерия кызына зур рәхмәтебезне белдерәбез. Алар безгә бикнек булышы киттеләр. Безнең бу чараларны зутырга бик рәхмәтлебез. Инде килгәндә рәхмәтебезне килә торган бер менә бу юк таша җәмгыятендә инде

А 12 октябрь көне Шермишан ялташлары ишрашу узачак. А түбән камаларны бирергә яшә кыра аласыз. шул фурсаттан файдаланып, сізге сүз биребез. Рәхим итегез. Безнең 12 октябрь көне көнбезге сагать 4та,

мәдәни ялларында күңел ачылып билән эшләгән, һөйгәнгән кешеләребез киләләр. Шуңа күрә шушы бәйрәмгә, шушы чырашуға, шушы концертка біз сезне кетіп калабыз. Tüwän kamallарны, 20 şәннәрләрне дип килә әйтөм, түгел, бүтән шәһәр халкы, тирәк шәһәр районнардан да, тирәк шәһәрләрдән дә безгә кунак киләр. Шуңа күрә рәхим төп 2000 ел тора тип максаты бу ол җирлигендә иҗат ятәүче мәдәният хезмәткәрләре булмаган үз эчен хезмәткәрләр үз эчен артистларыбыз безнең үзләренең аул җирлигендә генә район күләмендә генә чыгышлары белән үзләрен конегат калдырмаң исептен олар инде шушы чыгышлары белән шәһәр куля республика куля чыгып чыгыш ясап оларны халык күрсән, шәһәрдашларыбыз күрсән, һәрбер огалышларыбыз күрсән дигән исеп белән шушы максат белән без иштырып бу җөмшайнак тоша җәмгә бу бер очрашу үзе беркем бар дигән тапшыруны зур сахнага ачып ототладык. Әйе, зур сахнага ачык зур сахнада үзләренең ничек дип үзләренең сәләтләрен сәләтләрен күрсәтү М-м. бу концертның иштәлеген сөйләп китсагыз иде безнең томашачыларыбызга. Дөрект алдан, бәлки бар, бәлки матур сюрпризлар да әзерлисездер. Бу бізнің, безнең сырлары да бар. Бүтән сырларын да әйтә бит игар заланың. Безнең бәйрәмебез башана файда, башлана башана сигә дөрттә. Ярты сагыл тапшыру концерт белән. Күргәзмәләр безнең Чырмышән районыndan күп

Файл ишендә килгәндә инде анда безнең сюрприз моментлары да булачак. Ул бөтен сюрприз моментларын әйтеп бетермәсәк сәрит тә калдырсак яры инде. Әйе. Менә шулай. Мм. Димәк, җитәкчеләр дә булачак инде. Безнең җитәкчеләребез Казан шәһәреннән, Чаллы шәһәреннән һәм дә безнең Әлмәс шәһәреннән килергә җитәкчеләребез тилек белдерделәр. аларны бик мәктәбез. Әһә. Бу узак мотор зур итеп әзерләнде торган шорага сценарийн кем әзерлей? Безнең якташар җәмгыятында иң без иң беренче башлап ирәчү без инде безнең үзебез булдык бит инде хәзер. Минем ярдәмчем Фәнил Минсалих ул да миңа бик ярдәм итеп килә. Бүтенем бүтен юнәлешләребезне бергә Хәм дә безнең юнәлеш белән эшләп булмый Бу уздырырга безнең сценарий язучы безнең филолог үзебезнең техникумызда билим берүүчү азыркы убакытта Розалия Небиулла кызы бизге бул сценарийны жазып берди. Ул инде презентациялар азырлыга азырлады. Кэр бир ооллардын презентацияларын азырлап, ошо сценарийни Розалия Небиулна язды. Ага зур рахматыбызды жеткизебиз. Рахила Валижанна, койда узашак бу шара. Хәм инде да айтып кетсәгез.

Исэн имин булгыз, киләсе ширашылыка кадәр. Сау булыгыз.